Мөгъжиза дөньяга килде, иң яхшы хәбәр аша. Гайса үледән терелде, Алла кодрәте аша. Ашыгыгыз бу хәбәрне җиткерергә халыкка. Гайса безгә бәхет бирде, яшәр өчен шатлыкта. Ул кабердә үле иде, ләкин ул тере хәзер. Үлемне тәмугны җиңеп, күктә әзерли әҗер. Ашыгыгыз бу хәбәрне җиткерергә халыкка. Гайса безгә бәхет бирде, яшәр өчен шатлыкта. Үзенең үлеме аша күккә ул ишек ачты. Кем Гайсаны кабул итте, явыз рухы аныннан качты. Ашыгыгыз бу хәбәрне җиткерергә халыкка. Гайса безгә бәхет бирде, яшәр өчен шатлыкта. Алла улы явыз көченә, дошман иблисенә җиңде. Алла ихтыярын үтәп, мәңгелеккә ул инде. Ашыгыгыз бу хәбәрне җиткерергә халыкка. Гайса безгә бәхет бирде, яшәр өчен шатлыкта. Хәзер ул инде безне дә мәңгелеккә чакыра. Кем аның артыннан бара, гөнаһларын калдыра. Ашыгыгыз бу хәбәрне җиткерергә халыкка. Гайса безгә бәхет бирде, яшәр өчен шатлыкта. Ашыгыгыз бу хәбәрне җиткерергә халыкка. Гайса безгә бәхет бирде, яшәр өчен шатлыкта. Яшәр өчен шатлыкта. Амин.